Тәмсез милләтпәрвәр тамашачыларыбыз, моң сандыгында булган уен кораллары белән таныштыруны дәвам итәбез. Һәм миннән талашмак, сездән җавап. Югары менә чылбырсыз, аска төшә баскычсыз, өйләр сала балтасыз. Нәрсә турында сүз бара? Әйе, кемдер бәлки дөрес тә әйткәндер, кош дөрес җавабы. Ә бүген сүз тургайлар турында. Менә безнең балалар менә шундый тургайлар ясыйлар кагаздан. Монсы зурысы, монсы кечкенә. Ә бүген сүз кагаз тургай турында түгел, ә бүген сүз музыка уен коралы турында. Узган бер сәхифәдә тургайлар турында сүз башлаган идем, ә бүген шуның дәвамы булды. Тургайлар, жаворонкилар беркайчан да үзләре генә очмыйлар, алар төркем булып очалар. Аңа күрә уен коралларында менә шундый төркем булыр. Күрәсезме? Бу инде корайлар түгел, ә корайларның инесе тургайлар. Ни өчен тургайлар? Чөнки менә шундый төрле озынлыктагы трубкалар дип әйтик, сыбызгы белән, ләкин аларның тавыш чыгара торган уеннары юк берсендә. Әйтергә кирәк, ике тональностьта, менә до тональностьында бу ярдәмгә кирәк курай һәм ре тональностьында курай. Ни өчен бу курайлар кирәк? Чөнки балалар уйнаганда укытучылар шушы курайда ярдәм итәләр балаларга, уйнап ярдәм итәләр. Бу уен коралын уйлап чыгарды, озак уйлагачтан соң, тәҗрибә туплагачтан соң, безнең мәшһүр музыкантыбыз, курай остазы Газетдинов Рафаэль абый Гайнетдин улы. Ул инде беренче ясады, уйлап чыгарды һәм дә инде беренче тәҗрибә аныкы. Аның күп кенә балалары төрле конкурс, фестивальләрдә шушы уен коралы белән катнашып, төрле урыннар алдылар. Әйтергә кирәк, бу уен коралы балалар өчен, балаларның тын юллары өчен бик файдалы. Хәтта шундый тәҗрибә бар. Кайсы балалар авырый астма һәм башка тын юлы авырулар белән, алар шушы уен коралларында уйнагачтан соң үзләрен җиңелрәк хис итәләр. Инде сезнең шушы уен коралы ярдәмендә музыкада ишетәсегез киләдер. Махсус без хәзер сезгә язма бирәбез. Бу язма Гөлфия Шәрәпова җитәкчелегендәге Энҗе исемле 28нче балалар бакчасындагы балалар уйнаячак шушы уен коралында. Алар шушы уен коралында гына түгел, башка бәрмә уен коралында да уйнаячаклар. Һәм дә инде шушы композиция белән алар хәтта үзләренең районында 2нче урын алдылар. Бу тәҗрибә башкаларга да үрнәк булсын иде. Башкаларга да шушы уен коралын алып катнашсыннар иде һәм дә инде 1нче, 2нче, 3нче урыннар алсын иде. Әйдәгез, тыңлыйбыз.
Ничек сезгә ошадымы? Бик матур бит, искиткеч, шулай бит. Безнең балалар шушындый уен коралларында уйнап, музыка тоемлавын, музыка сизгерлеген үстерәләр. Һәм дә инде бу безгә бик куанычлы. Киләчәктә дә мин шушындый уен кораллары белән сезне таныштырырга тырышачакмын. Ә бүгенгә сәхифә азагына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр.